Ярый, 2 минуты, 3 минуты есть. Яра, анар инде сөйләшербез. Татарстанга милләттәшләргә бер теләшәкегезне әйтсәгез, теләшәкне. Менә Астрахань шәһәреннән дип. Астрхан шәһәреннән милләтләшләргә ниндидер теләк булсын да. Бездә бер теләк. Телебезне сакларга, балаларны өйрәтергә, ғөрүф-гадәтләребезне сакларга, җырларыбызны, биюләребезне. Әлбәттә безнең милли мәдәниятебез бик матур, бик күркәм. Безнең җырларыбыз, безнең биюләребез башка милләтләргә караганда һич тә ким түгел. Шуның өчен менә яшәсен Татарстан, татар халыгы яшәсен, татар халыгы ислам диненә тотынып, ике куллап, онытмасын үзенең тотыган телен. Сез күптән торасызмы Астрахань шәһәрендә? 68 ел торам Астрахань. Кайсы якта? Туып үстегез инде монда. Туып үстегез. Әйе. Мәрхүм атай Пенза ягыннан тамырларыбыз Пенза ягыннан. Әйе. Менә татар дөньяның төрле төбәкләрендә бар. Алар менә кайсы вакытта мәхрүм ителгән була туган теленнән, Татарстаннан. Монда сез татар халкы белән ичмасам сөйләшәсез, алар вәкилләре белән, аларда мөмкинлек юк, алар бер бертик татарлар, аларга нинди киңәш бирә аласыз? Ничек телне саклап калырга аларга? Ну, шулай менә без бит хәзерге вакытта тормышлар, дөньялар да үзгәрде, тормышлар да үзгәрде. Шулай бит хәзерге вакытта әлбәттә менә дөнья мәшәкатьләрендә кирәк үтәргә, ашарга, эчәргә, киенергә. Шулай бит инен, суны, башкаларын һәммәсен түләргә. Шуңа күрә әлбәттә вакыт җитешмидер. Ләкин дә менә инде табырга вакыт кирәк. Табырга без вакыт тапмасак, безнең өчен кем аны эшләр? Әйе, хаксыз. Кем безнең өчен кем дә айдан да төшеп, башка җирдән дә килеп, башка милләт кешеләр дә Аллага шөкер, хәзер хөкүмәт моны рөхсәт итә. Шулай бит совет заманында шулай юк иде. Менә Финляндиядә әллә 1000 татар яши, Нью-Йорктамы 1000 татар шунда телен саклап, ғөрф-гадәтен саклап яшиләр алар менә. Аллага шөкер, аларга да уңышлар, аларга да бик зур салам күрсәләр. Без менә үзебез, мин һаманда менә хәзер татарларга әйтәм, менә Астраханда чиганнар бар. Аларда бит мәктәпләре дә юктыр, аларның менә шундый оешмалары да юктыр. Карагыз, алар гөрләп сөйләшәләр үз телләрендә, үз күлмәкләре. Монда менә инҗи мәрҗәннәр тагып йөриләр. Әлбәттә алар саклыйлар. Безгә алар, мин менә кайда татарларга әйтәм дә, менә безгә үрнәк. Кайбер сәгатә вакытым җитмешедер, кайбер сәгатә мәктәптә укымый, аларны кем мәктәптә